Исәнмесез! Эфирда янә сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән Чын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Бүгенге тәүге котлау хатыбыз Яңа Күктау авылына юл ала. Хөрмәтле юбилярыбыз Гөлфинә Камил кызы Салихова 70 яшьлек юбилеен каршы ала. Бүген безнең өчен зур бәйрәм, дип башланып китә хат юллары. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң газиз булган, Йонлы авылында туып-үсеп, бүгенге көндә Яңа Күктау авылында матур гомер кичерүче әниебез, нәнәебез, Олы нәнәебез Гөлфинә Камил кызы Салихова 70 яшьлек зур юбилеен билгели һәм без, аның балалары, онык-оныкачлары һәм туганнары ихлас йөрәктән ямьле җәйләр алып килгән матур гомер бәйрәме белән кайнар котлыйбыз. Күз нурыбызга, тормышыбызның асылы, шатлыгы һәм куанычы булган Әниебезгә ныклы сәламәтлек, озын гомер, җан һәм күңел тынычлыгы, кайгы-хәсрәтсез бәхетле картлык телибез. Безгә шушы якты дөньяны бүләк итеп, бар күңел җылыңны, йөрәк назыңны биреп, безне яратып үстергәнең өчен, безнең хакка кылган барлык Игелекләрең, ярдәмнәрең өчен дә мең-мең рәхмәтләр әйтеп баш иябез синең алда. Безнең өчен шулай янып, безне хәстәрләп, кайчан кайтсак безне ачык йөз, шат күңел белән каршы алыр әниебез булу белән без чиксез бәхетле. Тик синең кулларың белән ясаган чәйләр генә, Пешергән чәк-чәкләрең, бишбармакларың, тәбикмәкләрең генә шулай тәмледер. Теләгебез шул сиңа, әниебез, нәнәебез, олы нәнәебез. Сәламәтлегең нык булып, безне һәрчак шулай сагынып, җылы карашларың, тәмле ризыкларың, ихлас елмаюларың белән тагын бик күп еллар көтеп торсаң иде. Без дә сине шатландырып, сөендереп кенә яшәтергә Тырышырбыз. Рәхмәт сиңа, әниебез, нәнәебез, олы нәнәебез, барысы, барысы өчен дә. Олы юбилеең котлы булсын. Рәхмәт сиңа, әни, озак яшә, бәхет, шатлык белән гомер ит. Чәчкәләргә кояш ничек кирәк, син дә безгә шулай кирәк бит. Ал син бездән тәбрик сүзен, шушы булсын олы бүләкләр. Тыныч тормыш белән гел шат яшәү, озын гомер, безнең теләкләр. Иң ихлас теләкләр белән сине өзелеп яратучы һәм хөрмәт итүче балаларың, онык-оныкачларың һәм туганнарың. Матур һәм күркәм юбилеегыз, 70 яшьлек бәйрәмегез котлы булсын, хөрмәтле Гөлфинә Камил кызы! Тормышыгызда иң зур бәхет булган сөекле балаларыгыз һәрчак шулай яныгызда булсын. Киләчәктә дә сезне шундый җылы сүзләре, рәхмәтләре белән күңелегезне күтәреп торсын. Аяк-кулларыгыз сызлаусыз булсын, йөзегездән шат елмаю китмәсен. Юбилеегыз котлы булсын! Гомерләрдә айлар, еллар һанай, Һанай уны сәгать, минут. Тар. Гомердән дә озын нидер бар һуң, Гомердән дә кыска нидер бар. Гомер берәү икәү түгел гомер, Яшеннәрдәй кәрәк яшьләргә. Шул гомернең кадерләрен белеп, Яшәргә әле, яшәргә. Гомер берәү икәү түгел гомер, Яшеннәрдәй кәрәк яшьләргә. Шул гомернең кадерләрен белеп, Яшәргә әле, яшәргә. Белмәйбез уның кадерләрен, Йөгереп кенә үтеп китә ул. Йөзебезгә йыйырсыктар һала, Сәсебезгә салдар кертә ул. Гомер берәү икәү түгел гомер, Яшеннәрдәй кәрәк яшәргә. Шул гомернең кадерләрен белеп, Яшәргә әле, яшәргә. Гомер берәү икәү түгел гомер, Яшеннәрдәй кәрәк яшәргә. Шул гомернең кадерләрен белеп, Яшәргә әле, яшәргә. Көйләрнең дә моңы бетеп бара, Төсләрнең дә төсе югала. Нидер булды икән был гомергә, Нидер булды икән дөньяга. Гомер берәү икәү түгел гомер, Яшеннәрдәй кәрәк яшәргә. Шул гомернең кадерләрен белеп, Яшәргә әле, яшәргә. Гомер берәү икәү түгел гомер, Яшеннәрдәй кәрәк яшәргә. Шул гомернең кадерләрен белеп, Яшәргә әле, яшәргә. Шул гомернең кадерләрен белеп, Яшәргә әле, яшәргә. Яшәргә әле,